7 ноябрь көне Бикбулат ауыл мәдәният йортында Балан байрамы оештырылды. Авыл халкынан торган балан тәлгәштәре һәм балан сәскәләре командалары үзара көч сынашты. Сара айык яшәү рәвешен пропагандалап, яшь буынды традицияларга ярашлы дөрес тәрбияләү, үзебезнең халыктың аш-һуын әзерләү сердәре менән уртаклашуга кайтып калды. Чөнки милли ризыктарыбызның береге булган балан бәлеше һуңгы елларда бигрәк тә яшьтәр арасында лаекһыз рәвештә онытылып та бара. Балан тәлгәшләренә, балан сәскәләренә кайнар сәлам. Беден исем балан сәскәләре. Беден девиз балан сәскәләренә охшап торабыз һезнең янда. Уйнап көлеп йырлашырга, йыелганбыз уенга. Сара барышында йыр бейеү дә, уен көлке лә, осталык дәресе лә булды. Тамашасылар балан емешенең файдаһы, унан ниндәй ризыктар, эсемлектәр әзерләнүе хакында ла мәгълүмат алды. Сәхнә алдында баландан бешерелгән ризыктар, быннан тыш башкортларның милли аш-һуыннан торган бай өстәл дә куелган иде. Балан байрамы катнашкан командаларны тәбрикләү һәм бүләкләү менән тәмамланды.